Maceralarni yaratan men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Ekranga tikilib qarang. Shular tezdan bilirlar konsoni. Konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Konsoni hammaning do'stlari. Alдағы seriyada Bek sevimli qarmolar kelib chiqdi. Selam. Sen сөйләшә беләсеңме? Men yashagan qorovuli yordamga muhtoj. Ko'rsin, bor yer yaltirab turadi. Konsoni. Siz de bundamı? Salom balaqaylar. Qarlı avulдағы muğjiza. Менә сиңа Düşünmәле bu. O'tli ajdaho. Bizga qo'sharga kerak. Haydagiz borig'iz da meni ortdan. Ул монда бор нәрсәне иритеп бетерә. Шулай уйлыйсыңмы? Сұрап қарасақ бәлки олай эшләмәс? Әйтеп карадык инде, тыңламады. Аждаһа qorovulын юкка чыгармакчы була. Хәзер безгә кошарга гына кала. Тизрәк очып китсен иде инде. Бирешмәгез, без сезгә ярдәм итәрбез. Дөрес. Дуслар, сугыш чукмарын туктатырга кирәк. Әйе. Ha, bir fikrim var. Ye, qor bərişin başlap җибәрәбез. Әйе. Do'stlar, ish xarob, biz lakdik. Ey, yəli, əzirmi? Başladık. Qor bərişi. Mana ol, zo'r ajdahoga zo'r qor shari. Дуслар, аны күтәрергә ярдәм итик. Ayda. Birdan ish tog' ko'chirar. Бу аңа сабак булыр. Без җиңдек дип уйлыйм. Дуслар, кашык тизрәк. Эш харап. Ул гаять көчле. Кызганыч читтан ярдәм булмаса, үзебезгә аны җиңә алмабыз ахры. Безнең хәлне бары бер генә нәрсә коткара ала. Кар явуы. Тик күрүгезчә күк йөзендә бер болыт әсәре дә юк. Моны үзгәртү җае булырга тиеш бит. Белем. Бер әйберем бар. Бирешмәсәң, чыгу юлын һәр вакыт табып була. Кар шары. Ул тылсымлымы әллә? Әлбәттә, хәзер күрсәтәм. Ярдәм итегезче, мин сезгә бик ышанам. Теләгем кар яу. Рәхмәт, кар шары әфәнде.
Ул ашып китте. Консуни, рәхмәтемнең шиге юк. Син безнең каһарманыбыз. Синең ярдәмең белән авылыбыз исән калды. Мин бик шат. Аждаһадан коткарган кар бабайлардан сез иң яхшылары. Әйе, килешәм. Мин дә кар явы барыгызга да ошады дип уйлыйм. Бер сүзсез, шаңгыда шуар өчен менә дигән һава торышы. Киләсе сериядә. Кем ул анда? Дусларым килгәч безнең белән уйныйсың киләме? Юк, миңа кайтырга вакыт. Кире кайттыңмы? Син кем? Консуни, мине хәтерләмисеңме ни? Синнән башка монда берәүне дә күрмәдем. Моңарча күрешкәнебез юк иде. Сәер, нишләп мине хәтерләми икән? Консуни кем телли, уйнарга минем белән. Консуни кештеки, мин юлым сезгә сәлам. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде.